Hürmetli delegatlar, Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8. съездінің 2 günlük gün tertibini ilan eterge rüksat etiniz. Birinci gün 8. съездінің gün tertibini raslау, ikinci сұрау 8. съездінің ішкі органдарын сойлау һәм аларны раслау, үшіншісі Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkanma Komitetinin kontrol ve revizya komisiyası hesabı, Dördüncüsü Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkanma Komitetinin kontrol ve revizya komisiyasının yanı sasabını raslау һәм çıkışlar. İkinci gün Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şura Reisi hesabı, çıkışlar. Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şurası'nın yanı sasabını raslау, reisi һәм orunbasarların Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkanma Komiteti reisin sayılау. Nəşri sorularını biz təqdim etəmiz. Hem indi şu gün tertibin min pulga koyalım. Kim riza, pulğızını ko'tarib olsun. Kim riza? Bezur rahmet. Bir taraflar, karşılar, birden kabul eder. Gün tertibinin ikinci punktu, 8. съездның işçi organların soylау һәм аларны раслау. Birinci etip, hürmetli delegatlar, bizge mərtəbəli jiyinin prezidiumunu saylarga kerak. Biz təqdim etəmiz prezidiumni 40 kişiden saylarga, uyuşturucu komitetinin təqdimin isəbkə alıb, prezidium isimligin personal sastavını ilan etу üçün sözünü Башқұртстан Республикасы делегаты, Уфа şəhərinin Татар тілі оқытушысы Лилия Галинур қызы Каримовқа берем. Рәхмет етіңіз. Hayırlı gün. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8. съезді президиумuna tübendəgi şəxslər təqdim edilir. Minnehanov Rüstəm Nurғали улы, Республикасы Президенті. Шәймиев Ментимер Шәріп улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Кеңесшісі, Татарстан Республикасының бірінші президенті. Мөхәммәтшин Фәрит Ғайрулла улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе. Сәфәров Әсхәт Әхмәт улы, Татарстан Республикасы Президенті аппараты жетекшісі. Фәйзуллин Алмаз Рәуи улы, Россия Федерациясы Президенті администрациясының ішкі саясат бойынша идарәсінің дини ұйышмалар белән бағланышлар департаменты жетекшісі орынбасары. Шайхразиев Василь Ғабдылғаяз улы, Татарстан Республикасы премьер-министрі орынбасары, Bütün Dünya Татар Конгресінің Milli Шура рәисе. Алапанов Халил Газбулла улы, Пермь крайының Бардам муниципаль округ администрациясы башлығы, муниципаль округ башлығы. Акчурин Рәсин Сүлеймен улы, генерал-полковник, Мәскеу ветераннар советы рәисінің бірінші орынбасары, Мәскеу шәһәрінің халық хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясының шәрәфле президенты. Акчурин Ринат Сүлеймен улы, Совет һәм Россия кардиохирургы, Россия медицина фәннәре академиясы һәм Россия фәннәр академиясы, Башкортостан Республикасы фәннәр академиясы академигі, Татарстан Республикасы фәннәр академиясының мактаулы әгъзасы. Әсәдуллин Альберт Нурулла улы, Совет һәм Россия эстрада җырчысы, РСФСРның атказанган һәм Татарстанның халык артисты. Әбләзов Камил Алим улы, Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şurası reisinin orunbasarı, Sarıdağ өлкәсе Төбәк Татар Milli Мәдәни Мөхтәрияте рәисе. Бельянинов Андрей Юрьевич, Евразия Халкы Ассамблеясы генераль секретаре. Брагин Рәшит Евгений улы, Донецк Халык Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе, Донецк Халык Республикасы иҗтимагый палатасы әгъзасы. Газиев Идрис Мөдәрис улы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Россия Федерациясының атказанган артисты, Габдуллаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Мөфти Рәмил хәзрәт Гайнетдин, Россия Мөфтиләр шурасы рәисе, Россия Федерациясы мөселманнары диния нәзарәте рәисе.
Галкина Сәмитова Гүлнара Искәндәр-кызы, Россиянең җиңел атлетика буенча Олимпия чемпионы. Гыйлметдинов Илдар Илин улы, Бөтендөнья Татар конгрессы Милли шурасы рәисенең урынбасары, Федераль Татар Милли мәдәни мөхтәрияте советы рәисе, Россия Федерациясы Дәүләт Думасының милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары. Гыйниятуллин Рим Абдулла улы, Үзбәкстан татарлары һәм башкортлары аксакаллар шурасы рәисе. Дәүләтов Илдус Яткар улы, Бөтендөнья Татар конгрессының милли шура әгъзасы, Оренбург өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Дәүләт Шин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья Татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтендөнья Татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле. Жумаева Мәмилә Мәүлид кызы, Россия Федерациясенең мактаулы гомум белем бирүче хезмәткәре, Татарстанның атказанган укытучысы, Ульяновск өлкәсенең атказанган мәдәни хезмәткәре, Дмитровград шәһәре 22-нче Татар мәдәни компанияләре мәктәбе директоры. Закир Ринат Зиннур улы, Бөтендөнья Татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтендөнья Татар конгрессы киңәшчесе. Заһидуллина Дания Фарид кызы, Бөтендөнья Татар конгрессы милли шурасы рәисенең урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты урынбасары. Заһитова Алия Илмас кызы, Олимпия чемпионы. Зәйдуллин Рафаил улы, Бөтендөнья Татар конгрессының милли шура әгъзасы, Татарстан Республикасы язучылар берлеге рәисе.